Ошо көндәрдә рус география әмгыяте барлыкка килүгә 175 ел тулуы билдәләнде. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Әмгыятьнең бүгенге эшмәкәрлеге хакында әңгәмәләшер өчен студияга рус география әмгыятенең Башкортстан бүлексе рәисе Салават Сәгадевне сакырдык. Һаумыгыз. Салават Талгатович, шулай итеп, әгәр дә рус география әмгыятенең тарихына кыскасы экскурс яһасак, империяларга тәүге халык исәбен алу, тәүге курсаулыктарны, табигать курсаулыктарын оештыру, булар барыһы ла әмгыятенең көсемен башкарылган. Шулай бит. Шулай, булай әмгыяттар арасында иң борынгыһы, иң олыһы шул рус география оешмаһы дип юкка әйтелмәйдер. Снапта 175 ел элек Николай I дип әйтә, Николай I указы менән шул оешма дөньяга килде. Әлбәттә, 2 ват элек аның максаттары ла икенче булгандыр, чөнки ул вакытта Рәсәй тирәһе яктарды билдәләргә кирәгәнде, кем яшәй, ничек, ул бит география гына түгел. Менә Снапта анда урыслар гына яки Мәскәүдән, Петербургтан гына эшләмәгәннәр. Күп кенә белгечләр Европадан килделәр. Күп кенә белгечләр безнең яктардан, Азияган килделәр. Мәсәлән, бүгенге көндә Үзбәкстанда урнашкан Какант борынгы кала, уны Казак галиме Жокан Валиханов билдәләгән. Ул бит табигатьтә генә язмаган, хөрмәтләү дә түгел, язу да түгел. Ул бит бөтә нинди кеше яшәгән, нинди гореф-гадәттәре бар. Барыһында, яки шул ук Жокан Валиханов бүгенге Кыргызстанда булган Ысык күл буйларын весь матур итеп, весь язып бирде проживальский артынан. Шуңа күрә ул табигатьтә тирәкле белү формаһы һәм унда яшәгән халыктың биш борынгы тарихын да, бүгенгеһен дә, иртәгәһен дә дип шуңа булдырылган ул оешма заманында. Һәм башкорт халкының тарихын, этнографиясын өйрәнүсе галимнарда тап рус география әмгыятенең. Әлбәттә, ул экспедиция дип аталган битендә, әллә шул экспедициялар бар, һәм безнең яктарга ла Оренбург губернияһына, Өфө губернияһына, менә әлеге Башкортстан булган ердәргә лә күп кенә галимнар килгән, күп кенә галимнар. Уларның арасында Александр фон Гумбольдт та әйтеп китәргә кирәк, Петр Паллас, Иван Лепехин да, Снапта, монда билдәле шәхестәр булган, менә безнең туган ягыбызды дип әйтәйек, Башкортстанды вис карап, йөреп сыгып, нинди таудар, нинди елгалар, нинди халыктар, бул халыктарның әлегә баягы мен әйткәнчә тарихын, ул халыктар ничегрәк калган халыктарга карай, нинди мөнәсәбәтләр үзара, вис барыһын да шулар язгандар. Һәм шул вакытта күп кенә үзебезнең тарихи легендаларыбыз, риваятларыбыз, хатта эпостарыбызның да бүгенге көнгә килеп итүе табына ошо галимнарның эшмәкәрлегенә бәйле, шулай бит. Элек бит инде беләбез, теге устный народный творчество диләр бит. Элек буындан буынга язмайынса ул һөйләп кенә авыз теле ижады халык тиле ижады, шул һөйләп кенә ата-бабалар балаларга һөйләп шул күскән. Менә кагызга язып, шул күсереп һәм артабан безгә иткән менә шул эпостар, риваятлар әйтмәшләй, улар менә шул галимнарга бик зур рәхмәт, безнең көнгә хәтле килеп иткәнебез өчен. Менә мәсәлән әйтеп китәргә кирәк, Иван Лепехин, ул менә Башкортстан буйлап йөргәндә, 12 сәбәттә ул Таратау турында күп кенә язган. Һәм шунда ук язган, Таратау башкортлар өчен бик сакраль дип битендә. Бик сакраль тау, бик шундай урын, анда хәтта аяк басып та башкортлар йөрмәй дип язган. Анда һунарга Таратауга менеп һунар итмәнләр дигән. Снапта вис анда язылган менә шул галимнарның язмаларында. Һәм рус география әмгыяте 1917 елга билдәле вакыйгалардан һуң зур гына үзгәрешләр кисерә. Шулай бит шул тарихка әгәр дә дәвам итһәк, Совет усырында был әмгыятьнең эше ничек оештырылган? Ул Совет усырында ла булган, эшләгәннәр, чөнки политик стройдан гына тормай бит инде безнең тормышыбыз. Менә мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк бер мисал. Дорога жизни тебе. Ленинградтың, бүгінгі Санкт-Петербургтың хуаш вакытында блокадаланганын без әлбәттә беләбез. Һәм дорога жизни дигәне менә күп халыкты ярдәм коткарып калган. Ул юлды кем халган? Шул ук рус география әмгыятенең агзалары. Чөнки улар елгаларды,
Кайда нисек һавын агуын дип әйтәйек, кайда нинди табигатьтең төрле елдәрен вис искә алып, вис карап, шуннан гына шул юлда эшләгәннәр. Бунда бер мисал нисек безнең агзалар, элек теге буаттың агзалары кешеләргә ярдәм иткәнен. Яки менә без 20-нче елда үткәрергә тиешник перепись бит инде. Ул переписьте кем уйлап сыгарган? Шул рус география җәмгыятенең агзалары уйлап сыгарганнар, чөнки аңлаганнар. Иртәгәһен, илебезнең иртәгәһен планлаштырһак, бүгенгеһен белмәһәк, аны планлаштырып булмай. Шуңа нисә кеше яшәй? Нисә яшьтә ул кешеләр? Ул кешеләрнең нәмәләре бар, нинди белеме бар. Шуңа снапта күп кенә без менә уны үзеннән үзе килеп сыккан дип уйлайбыздыр инде үзебез. Безнең көндәлек тормышыбызга инеп киткән шулай. Безнең өчен ул менә дөресәтә көндәлек нәмәләр, элек ул булмаган. Шуңа күрә ул галимдар, әйтәм, ул теге Паганель һәм без бәләкәй чактан беләбез бит инде, Дети Капитана Грант дигән географ, француз географ Паганель. Ул алай гына түгел. Алай да булган. Нинди хайвандар, нинди күбәләктәр, аныһын да безнең галимдар караган, ләкин алар төплерәк караганнар. Һәм 90-нчы елларда тагыла бер тапкыр үзгәреш кисерә. Һәм бүген рус җәмгыяте үзенең тарихи атамаһын йөри. Шулай бит. Бүген нинди максаттар? Дөрес әйттегез, менә 90-нчы еллардан алып, бер 20-25 ел ул рус география җәмгыяте тынып торды, эшләтеп әйтерлек әйтһәк тә булалар. Һәр хәлдә исеме ишетелмәне, шулай. Ишетелмәне, бәлки икенче максаттар булгандыр. Икенче вакыйгалар, икенче тормыш, икенче күнәдәк темалар булгандыр. Ләкин менә Россия президенты итәкләгәс, менә ул оешманы, һәм бүгенге көндә президент Путин ул итәкләй, һәм хәрби министрыбыз Сергей Шойгу ул безнең исполнительный директорның итәкчесе. Эш икенчегә әлбәттә менә яңа аякка баса башланды дип әйтергә була. Менә мәсәлән, бүгенге көндә нык катмарлы һорау Арктика һәм Антарктика кем беренче анда булган дип. Чөнки төрле илдәр, Россиядән башка Норвегиялар, Кушма Штаттарда һәм калган илдәр үзләренең беренчелеген менә безнең ил дип әйтергә теләйләр бит инде. Менә шул күп кенә экспедициялар бүгенге көндә Мәскәүдән һәм безнең галимдар да Өфөннән дә катнашалар. Шул Арктика, Антарктика турында. Барыгыз да беләһегез, яшь булган бәлки белмәйдер, менә буларак урта буын кешеләре Два капитана дигән, ике капитан фильм була торгайны. Ул Вениамин Каверинның Два капитан буенча романы. Ул кем тураһында? Вениамин Альбанов тураһында. Ул Вениамин Альбанов Өфөдән икәнен бик күп кеше белеп бетмәйдер. Шуңа күрә менә һоранык нинди максаттар. Безнең максаттар тарихты кире кайтару, тарихты һөйләү кешеләргә, балаларга, үсмерләргә һәм Алла бирһә, 6 елга менә Өфөлә, безнең Өфөнең уртабызда Вениамин Альбановка арналган музей буласы. Чөнки ул менә Святая Анна дигән шхунала штурман булган һәм ул вис ядып барган. Менә әлегә баягы мен әйтеп куйдым, улар теге нидә табигатьтә генә язмайлар, вис яган нисек кадимге тикшеренү эшләре шулай бит галимдар. Вис матур итеп язган һәм бүгенге көндә әйтеп китәргә кирәк, хәтта хугыш вакытында да күп кенә белгечләр шул язмалар белән кулланып, нисек Россиянең төньяк ягыннан, төньяктан көньякта көнбайыштан төнбайышка барырга мөмкинлеген шул язмалардан белгәннәр. Шуңа әйтәм, безнең халык менә Башкортстанда гына түгел, Россиядә бик белеп бетмәй, ләкин менә без Өфөлә яшәйбез һәм әлбәттә без белергә тиешбез кем икән ул Вениамин Альбанов. Мәсәлән, бер мисал. Һәм икенче мисал яңарак кына Өфөлә Яков Ханыковка тактаташ асылды, шулай бит. Әйтеп китәргә кирәк, менә 12 август быел беренче тапкыр географ көне дип билгеләнгән. Шул безнең география оешмаһының 175 еллыгына арнап һәм бердән бер оешма безнең республикаларына без өлгердек шул тактаташты асырга. Безнең коллегалар Мәскәүдән безгә рәхмәт хаты бәреп әйттеләр, өлгердек менә шул көндә без астык. Ул да менә алар Ханыковтар агалы кустылы булган, береһе монда губернатор булып эшләгән. Ул бер яктан губернатор Перовский белән бергә эшләгәннәр, Владимир Иванович Далин белән бергә эшләгәннәр, барыһы да безнең өчен билдәле фамилиялар. Һәм ул менә шул оешманың 5 кеше, 4 кеше арасында береһе кем оештырган рус географик оешманы. Чөнки ул да менә Хабай
атқа отырып қана біздің ата-бабалардың тұрмышын күзәтеп, қарап, язып, шул тапшырған шул рус география ямиғатына нисек әшәр екен башқұрттар һәм қалған халықтар Башқұртстандағы. Һәм шулай ук юбилейга бәйле галимнарны кабул иттегез. Шулай бит бу ямгыятькә бүген галим өсөн бу ямгыятьтә тору нинди мәртәбә ул? Без галимнарны гына кабул итмәйбез. Знап та безнең ямгыятьтә әле 300 агзалар бар, ләкин күп кенә кеше ул агза булмаһа да барыбер катнашалар безнең тормышта. Безнең ямгыятьтә балалар да, студенттар, безнең укытучылар да бар әлбәттә, төрле кешеләр. Менә мәсәлән 12 августта безнең УМПОның генераль директорын Евгений Александрович Семивеличенконы кабул иттек. Кеше аптырайдыр, уның ни кытылышы бар дигәнне. Менә ул үзенең предприятиеһендә беренчедән оештырган географик оешманы оештырган. Улар күп кенә экологик акцияларда катнашалар. Улар йөриләр, төрле безнең менә елгаларны тазартып, таударга йөриләр. Менә бүгенге көндә минем күзәтүем буенча нәмә итешмәй безнең кешеләргә. Димәк, бу үзенә күрә ниндидер мәртәбәле һәм шул вакытта җаваплылык та өстәй. Әлбәттә. Бүгенге көндә безнең халыкка экологик культура итешмәй. Экологик кенә түгел, культура Гымалганда бик итешеп бармый төрле сфераларда. Ләкин экологик культура бик итешмәй. Үзе бит күрәбез. Табигатькә хак төрле кеше төрлесе үзен тота. Кайберләре гафу итнәм үзләре артыннан нәмә генә калдырмайдар. Кызганыз. Һәм әйтеп китәргә кирәк, менә мин олы рәхмәтлемен бүгенге көндә география укучыларына, чөнки мәктәптән башлана. Уларның өлеше безнең балаларны үстерүдә географик культурага, экологик культурага бик зур. Аны әйтеп китерлек түгел. Тагыла бер һездән игъланды ишеткә килә, чөнки юбилей уңайыннан һез Башкортстанга бәйле географик тест әзерләгәнсез. Уны кайда үтергән, ничек үтергән? Гомумән тагыла нинди акциялар бар? Безнең сайт бар, bashdik.ru дигән, һәм был сайтта без регуляр формула үткәрәбез төрле тестларны, төрле диктантларны. Менә снапта ял көне был пандемия килгәч, күп оешмалар үзләренең эшен туктаттылар. Ләкин менә безнең ямигатыбызның бер олы максаты ул өйрәтү. Бунда рус әйткәндә просвещение дигәндә. Һәм менә без мәктәпләрдә, вузларда, колледжларда дистанцион форматка күчкәч, безнең ямгыятьтә менә яз көне дистанцион форматта күп кенә саралар үткәрдек. Этнография диктатын үткәрдек, бәләкәй география диктатын үткәрдек. Һәм 12 августта Башкортстанга карны без 20 һорау бирдек. Әйтеп китәргә кирәк, 5000 кеше катнашкан. Күпме әзме дип әйтеп булмай, чөнки бүген яй бит инде отпусклар күбе, я каникулларда. Менә яз көне география диктатына 30 кеше катнашкан. Ул күп, сынапта ул күп. Кешеләр катнаша. Һәм шундый кызыксындыру саралары үзебезнең туган ягыбызны өйрәнү ягыннан үткәрелеп тора инде. Һезгә бу эшегездә зур уңышлар теләйбез. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Һезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, ошо көндәрдә рус география ямгыятының оештырылуга 175 ел тулды. Шуга бәйле ямгыятьнең Башкортостандагы бүлекче рәисе Салават Сәгыйтов белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.